Исәмесез, хөрмәтле тамашачылар, үзебезнең Шерманга бай урмайлар тарафыннан әзерләнгән концертыбызны башлыйбыз. Сез бүгенге концерттан барлык кайгыларыгызны, мәшәкатьләрегезне онытып, безнең белән бергә күңел ашып, яңа чаралар белән танышып, шулай ук элеккеләрне дә искә төшереп, рухи яңалыксыз. Шәһәрләре, туган туфракларын искә төшерәләр. Тигез булмаса да озын булсын, эзләмәсен барыр юлыбыз. Искәтерлек, бәхет, ләззәт биреп, яңгырасын безнең җырыбыз. Каршы алыгыз, сәхнәбездә төрле конкурсларда лауреат исеменә лаек булган тамчы ансамбле. Эшләп Yeah.
Жырлар жырлайк, жырлайк ытык. Жыр күңелнің жылыда. Эйде жырлап ешейк, дуслар. Жыр дуслыкны нығыта. Қаршалығы сәхнеміздің түрінде Мишай ансамбілінің солисті Азар Фасхуддинов. Ah!
жырлары ашықмай. Сөлмеген бейт, бізді сөрілмеген жүр күйіне бұған ашықлай. Бізді